Бүгін жымға 10 ноябрь эфирда Собал Дұқынары телевидениесі. Отына информацион программасы студиясында сізні мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік әзірләген хабарларыбыз турында қысқаша. Бүгін 10 ноябрьда полиция хызмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Нәфисә Хужина 5 солдат үстергән әни. Оста кулда гәүһәр барды халкыбыз. Минзәлия Фәйзрахманова аны учлап алган күрәсең. Хәзер барсы хакында да тулырак рәсми хәбәрдән башлыйбыз. Бу атнада Соба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып узды. Утырыш эшенә күчкәнче иңелек Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов бер төркем алдыңларга хөкүмәт бүләкләре тапшырды. Алар арасында хезмәт ветераны Рәхимҗан Хөсәенов, Татавтодорның Соба филиалы мастеры Илнур Сабуров, финанс бюджет палатасының бүлек начальнигы Гөлнара Захидуллина, яшен җаваплыгы шикләнгән җәмгыятенең баш бухгалтеры Гөлсу Закирова, Кибәче авыл җирлеге баш бухгалтеры Миләүшә Сиражиева, Су кулланучылар җәмгыяте идарәсе рәисе Әлфизә Исламова бар. Аннары район советы утырышы үзенең эшен башлады. Беренче көн тәртибе буенча сүз финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сунгатовка бирелде. Ул депутатларны беренче укылышта 2024 һәм 2025-2026 елларның планчырына Татарстан Республикасы Соба муниципаль районы бюджеты проекты белән таныштырды. Депутатлар проектны бер тавыштан хуплады. Икенче көн тәртибе буенча Соба муниципаль район башлыгының коррупциягә һәм террорчылыкка каршы көрәш буенча ярдәмчесе Азат Халиловка сүз бирелде. Азат Илхам улы депутатка җирле үз идарәнең сайлап куелган органы әгъзасына, җирле үз идарәнең сайлап куелган вазифаи затына үз керемнәре, чыгымнары, мөлкәте һәм мөлкәти характердагы йөкләмәләре турында, шулай ук үз хатынының, иренең һәм хатынының, иренең балик булмаган балаларының керемнәре, чыгымнары, мөлкәте һәм мөлкәти характердагы йөкләмәләре турында мәгълүматлар артык мөһим булмаган очракта дөрес булмаган яки тулы булмаган мәгълүматлар биргән өчен җаваплылык чараларын куллану тәртибе хакында сөйләде. Карар нигез итеп алынды, шуның белән утырыш үзенең эшен төгәлләде. Тормышларын җәмгыятебездәге тәртипне саклауга багышлаган курку белмәс батыр йөрәкле ул кызлар бүген үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Тарихы 1715 елдан башланган әлеге бәйрәм Россия Федерациясының Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре көне. Алдагы сюжетыбыз авыр, җаваплы һәм тынгысыз хезмәт башкаручылар хакында. Район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен елда югары хезмәт нәтиҗәләре белән каршы ала. Ел башыннан район буенча 118 җинаять теркәлеп, шуның 81,5% ачылган. Коллектив белән 43 еллык хезмәт тәҗрибәсе булган полиция полковнигы, Россия Федерациясе Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгының мактаулы хезмәткәре, Татарстан Республикасы буенча эчке эшләр органының атказанган хезмәткәре Васил Исмәгыйлев җитәкчелек итә. 10 ноябрь ул элегелектән безнең милиция хезмәткәрләре көне бәйрәме буларак билгеләп үтелде. Хәзер инде без аны эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне буларак билгеләп үтәбез. Димәк, без 10 ноябрьне үзебезнең һөнәри бәйрәмне каршылыйбыз. Бурычларга килгәндә инде әлбәттә ул ачык, билгеле, без инде төп юнәлешләр, ул да булса җинаятләрне булдырмый калу, ягъни профилактик эшләре башкару, инде булганнарын ачу, җинаятчыларны эзләү, качкан җинаятчыларны эзләү һәм әлбәттә инде җәмәгать тәртибен саклау. Әгәр инде без моны түгәрәклек белән әйтәбез икән, әлбәттә инде бу халыкның иминлеген саклау дип атала. Һәм менә бу бурычларны безнең коллектив җиренә җиткереп, тулысынча башкарып чыгарып әйтә алам мин. Безнең коллектив бик көчле, күбесе югары юридик белемле, үзләренең эшләрен башкаралар, дөрес иттереп, сыйфатлы иттереп башкаралар. Һәм республикада төп юнәлешләр буенча без иң алдынгылар рәтендә барабыз. Һәм әлбәттә инде мин үзебезнең хезмәткәрләребезгә шушы хезмәтләрен башкару өчен бик рәхмәтле. Шул вакытта без таянабыз үзебезнең администрацияга, таянабыз үзебезнең җәмәгать оешмаларына,
Тоянабыз башка хукук саклау органнарына, халыкка тоянабыз. Мин халыкка бик рәхмәтле, чөнки халык, Саба районы халкы безгә бик күп ярдәм итә үзебезнең эшне башкарып чыгарга. Димәк, бу безнең уртак җитешкән хезмәт нәтиҗәсе дип әйтергә мөмкинлегебез бар. Полиция дежур частьтан башлана. Еш кына җинаятьләрне оператив ачу һәм күпмедер дәрәҗәдә кешенең тормышы да бу бүлек хезмәткәрләренең компетентлыгына һәм тиз җавап бирүенә бәйле. Биредә эш аерым игътибар таләп итә. Җаваплы хезмәткәрләр полиция майоры Раил Гәрәев, старшина Рүзәл Шамилов куелган бурычларны лаеклы үти. Участок вәкаләтлеләре һәм балык булмаганнар белән эшләү бүлеген полиция майоры Ришат Назиров җитәкләй. Бүгенге көндә безнең Саба районы җирлегендә 11 участковый хезмәт куя. Безнең инде участковыйларның төп вазифасы ул халык белән эшләү, выявление, пресечение, раскрытие преступлений, административных правонарушений. Бу бит инде безнең андай очракларны, шу халык белән эшләгән очракта гына кешедән информация алып, бу фактларны пресекать итәбез инде. Аның участковыйның тагын күренмәгән эше дәгән бар, кайбер кеше үзенең личный вопрослары белән зурга халыкка сиздермичә или консультация алу рәвешеннән дә бит инде шалтырата үзенең сотовыйның служебный телефоннарына. Безнең бүгенге көндә менә 6 административный жилой комплекс бар. Һәрбер административный жилой комплексда безнең бар рабочий зона дип әйтик инде. Анда безнең участковыйларыбыз атнага 3 тапкыр прием граждан бара. Анда халык килеп тагын үзенең мөрәҗәгатьләрен участковыйга әйтеп, шуның белән бергәлектә эшләп, халыкка ярдәм итәләр. Тагын безнең калган халык, анда килмәгән халыклар монда полиция бүлегенә дә килеп мөрәҗәгать итеп, бергә халык белән шайтырып эшләр. Участковыйлардан кала безнең бер балык булмаган балалар эшли торган инспекторыбыз дагы бар. Ул инде безнең көндәлек образовательный учреждениеләр, укытучылар, мәктәп директорлары, завучлар белән көндәлек элемтәдә тора. Балалар арасында преступление совершать итмәсенгә бөтен профилактик эшне алып бара. Бөтен приютлар белән дәгән эшләр, потому что үзегез беләсез бит, приютта нинди генә бала булмас. Алар белән бөтен белән профилактик эш алып барып, җинаятьне булдырмау өстендә үзенең өлешен кертеп хезмәт куя. Участок вәкаләтлеләре Марат Гатин һәм Айгиз Сибгатовлар үзләренә йөкләнгән бурычларны югары профессиональ дәрәҗәдә хәл итә. Алар хезмәт куйган җирлектә тәртип, катлаулы хәлләрдә закон таләпләрен төгәл үтәп, дөрес карар кабул итәләр. 2014 елдан шушы Тимошек авыл җирлеге, Симит авыл җирлегендә Саба районында эшләп киләбез. Гомумән алганда 2002 елдан бүгенге көнгә хәтле безнең үземнең стажым бар. Элек Кукма районларында эшләгән идек, бүгенге көндә эшләп киләбез шушы җирлектә, шушы районда. Тимошек авыл җирлегендә безнең 5 авыл: Собай, Мингәр, Тимошек, Кызылмиша, Күйек авыллары. Тимошек авыл җирлегендә 2150 кеше яши. Тимошекның үзенә генә килгәндә инде безнең Тимошек авылы район күләмендә иң зур авылларның берсе булып чыклана. 325 хуҗалык бүгенге көндә бар. Симит авыл җирлегенә килгәндә безнең Югары Симит авыл җирлеге дә Югары Симит авылы һәм Түбән Симит авылы барлыгы безнең Югары Симиттә 1500 кеше яши. Җинаятьләр булмаса, нинди генә авыр безнең преступлениеләр булмаса, без үзебезнең участковыйлар белән бергә җыелышып чыгабыз, эшлибез, авыл җирлекләре белән, мәктәпләр белән, укытучылар белән бик зур рәхмәтләрне әйтәсебез килә безнең педколлективларга. Безнең иң беренче тәрбия эшләрен алып бара торган укытучыларыбызга рәхмәт, чөнки безнең бала саннары Тимошек авыл җирлегендә, Симит авыл җирлегендә безнең елдан ел орта, алар белән тәрбия көндәлек кирәк, көндәлек эшләрне безнең шулар белән алып барабыз. Авыл җирлеге белән аларга бик зур рәхмәт. Барлык коллегаларыбызны мин бәйрәм белән котлыйм. Барысына исәнлек, саулык, тазалык, байлык, гаилә бәхете, авырта күрмәсеннәр, бала хәсрәтен күрмәсеннәр һәм эшләрендә каршылыклар чыкмыйча, гел яхшы мнениедә гына булып, яхшы гына әйтеп эшләргә.
Һәм тагын шунысын әйтеп китәсе килә, 17 ноябрь көне безнең участковый уполномоченныйларның бәйрәме, ул безнең быел юбилейный дата, 100 еллык. Шуның белән мин барлык участок хезмәткәрләрен бәйрәм белән котлыйм. Барлык куйган максатларына ирешсеннәр, тырышып эшләргә һәм исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Законны катгый үтәү һәр вакыт тикшерүчеләрнең һәм сорау алучы дознавательләрнең һөнәри әхлак нигезе булып тора. Дознавательләр бүлеге начальнигы полиция майоры Гөлшат Гыйльметдинова, бүлектә яшь кадрлар да бар. Лилия Кыддусова әле күптән түгел эшли башлаган. Шәмәрдән пункты начальнигы полиция майоры Айнур Шәрәфиев. Розалия Зиядинова тикшерү бүлегендә намус белән хезмәт куя. Полиция капитаны Наил Галиев административ законнарны үтәү буенча өлкән инспектор вазифасын башкара. Штаб, кадрлар һәм тыл бүлеге хезмәткәрләре дә куелган бурычларны лаеклы үти. Штаб бүлмәсендә безне полиция майоры Ләйлә Гайнетдинова каршы алды. Кадрлар бүлегенең өлкән инспекторы полиция майоры Диләрә Каримованың эчке эшләр бүлегендә 21 еллык хезмәт тәҗрибәсе бар. Җинаятьчеләрне эзләү оператив вәкаләтлесенең төп бурычы исеменнән үк аңлашылганча җинаятләрне ачу. Бүлектә полиция капитаны Рәнис Минхаҗев, өлкән лейтенант Инсаф Гасимов һәм әле яңа белгеч кеше лейтенант Салават Хабибрахмановлар эшли. Бүгенге көндә иң киң таралган җинаять түре мошенниклык. Мондый очраклар безнең районда да булып тора. Төп безнең вазифа җинаятьчеләрне эзләү, җинаятьчеләрне табу. Күбрәк профилактика эшдә үткәрергә тырышабыз. Һәр вакытта, чөнки мошенничестволар күп. Бик күп мошенничестволар. Профилактика карамастына барып киләләр. Кешеләр мөрәҗәгать итәләр безгә. Хәзерге вакытта шалтыраталар. Сотрудник полиция булып представляться итәләр, күбрәк сотрудник банка булып представляться итәләр. Шул кешеләргә ышанмаска беренчедән. Чөнки полиция шалтыратсалар да алар һәр вакытта повестка бирергә тиешләр. Беренчедән, икенчедән сотрудник банка шалтыратмый беркайчан да кешегә. И менә аларга ышанмаска инде. Криминалист, эксперт иң лайыклы һөнәр ияләренең берсе. Бер генә җинаять вакыйгасы да аларның катнашыннан башка узмый. Криминалистның эш нәтиҗәсе кешенең язмышы белән бәйле. Бу вазифаны 2012 елдан полиция капитаны Марсель Гарипов башкара. Җәмгыятьнең иминлеге эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре кулында. Аларга тынгысыз авыр эшләрен намус белән башкарырга язсын. Безнең хезмәткәрләребезне, аларның гаиләләрен, безнең хөрмәтле ветераннарыбызны шушы һөнәри бәйрәмебез белән чын күңелебезнән котлыйм. Аларга исәнлек, саулык, тынычлык, иминлек, байлык, моулык телим һәм әлбәттә инде эшләрендә уңышлар, хезмәтләр өчен бик зур рәхмәт. Тормышта хатын кызга йөкләнгән вазифалар бик күп. Шуның иң изге һәм иң олысы әни булу. Солдат әнисе булу исә аларга ил алдында да җаваплылык өсти. Юлбат авылында яшәүче Нәфисә апа Хуҗина 5 солдат үстергән әни. Юлбат авылында яшәүче Нәфисә апа Хуҗинаның бала чагы яшьлеге яшьтәшләренекеннән әллә ни аерылмый. 1951 елда колхозчы гаиләсендә Мингәр авылында туа. Тимершык Саба мәктәпләрендә белем ала. 1971 елда Юлбат авылы егете Фердинандка кияүгә чыга. Икесе дә колхозда эшлиләр. 20 ел төп нигездә яшәгәннән соң 1991 елда шушы нигездә үй салалар. Кызганыч, 27 ел бергә яшәгәннән соң тормыш иптәше вафат була. Нәфисә апа бер оя балалар белән өйлеп кала. Бер оя балалар ул Хуҗиннарның 5 уллары, 1 кызлары. Нәфисә апа өчен аларның һәрберсе газиз, кадерле. Эш белән чыгып үскән малайларны хәрби хезмәт куркытмый. 5-се дә төрле елларда, төрле төбәкләрдә хезмәт итеп кайталар. Нәфисә апаның 12 ел гомере улларыннан хәбәр, хатлар көтеп уза. Бөтенесе булды, Аллаһка шөкер. Улысы Германиядә хезмәт итте. Альфредем Молдовиядә хезмәт итте. Аннары Альбертом Оренбургский областта хезмәт итте. Фәргать инде Сахалинда. Менә бу малайым инде Яшкаралда хезмәт итте. Бөтенесе хезмәт итеп чыктылар. Фәргатым инде армиядан кайткач, әтисе дә үлгәч, күңелләреннән итмәде инде, басылмады. Чечняга контракт белән барсына да хат яздым, Аллаһка шөкер. Алар үзләре дә каршы хат язалар иде. Хатны укыгач бер йөрәкләр тынычлап китә бит инде ул. Рәхәт булып китә. Шигырьләр дә язалар иде миңа, елап укып утырадыр инде шуларны. Әле Фансатымның хатлары һаман тора, аны алып укыйм әле мин.
Олы улы Фидейл 3 yıl хезмәт итә. Аны бигрәкләр дә озак көттек дип искә ала ул. Олысы бик озак булды, 3 ел булды бит. Бер мәртәбә отпускага кайтып китте ул. Озын айтты, бер ничә көнгә име, яңа ел вакыты ул. Яңа елны монда каршылыйсы килә дип әйтте инде. Шуннан менеп шул нетеп военком белән сөйләшеп име, озын айтып төштеләр, әтисе белән икесе, аңа сөенде инде. Шуннан соң яңа ел уздыргач 1 январь көнне китте, шундый читем булды, үзенә дә, безгә дә читем булды. Борылып та карамады, саулашмады да, Урта Саба юлына атасы менгереп куйды да, әти әнигә кайткач сәлам әйтерсең, әнигә карасам, әни җылар, мин җылармын да, аннар айлашалмабыз дип әйтте ди. Менә шул хәле күңелемә кирип калды шул. Җыладым да җыладым. Германия бигрәк бит инде, безнең авыл балалар бит инде тегендә чыгып бергән балалар түгел. Аллага шөкер, исән сау кайтты, җәй кенә кайтып керде ул, мин кибеттәем. Аны 3нче малай велосипедләр каршыга килә. Әни, абый кайтты ди. Ялганнама мин әйтәм. Гөлфатып ялганнар, абый кайтты ди биме. Менә ышанмасаң, жибачкасы ди. Ул вакытта кибеттә жибачкалар юк име. Кайтып керсәм, тезелешеп утырганнар, абыйларын кругка алганнар, утыра. Германский конфетлар, ипиләр, печеньеләр чәчелеп ята өстәлдә утыралар. Шок каттым, үзем дә ышанмадым да. Нәфисә апаның 2 улы Фәргат белән Фансат хәзерге вакытта махсус хәрби операция зонасында. Фәргатькә илдә мобилизация игълан ителүнең 1нче көннәрендә үк повестка килә. Фансат исә быел май аенда контракт төзеп махсус хәрби операциягә китә. Фәргат җәй көне ялга кайтып китсә, Фансат әле туган авылы Юлбатта, әнисе гаиләсе янында кунакта. Әни һәм бала өчен иң кадерле, иң бәхетле көннәр. Аллаһ насыйп итсә, тиздән ялга Фәргатта кайтырга тиеш. 29 көнне әни мин 4 көннән кайтам дигән хәбәре килде. Шуннан соң инде әйберләр әзерли башладым инде. Туктам әйтәм, моны пешеремен, тегене пешеремен дип, итләр дә әзерләп куйдым, турап, ишмаклар пешереп башатырмын дип, анда әйберләр юк бит инде. Менә исән сау булып, Фәргатым да кайтса, икесе очрашсалар бик әйбәт булыр иде. Моның бит инде абыйсын күрмәгәнне байтак. Бу май аенда китте, абыйсы Санантой аенда отпускка кайтып киткән, бер-берсен күрә алмадылар. Тегендә дә хәбәрләшә алмыйлар. Менә шунысы читен инде. Тегендә связь юк. Икесе менә сөйләшә алмыйлар. Очраша алмыйлар, сөйләшә алмыйлар. Әллә араларда бик еракта түгелдер инде. Белмим, менә шул. Менә 6 көн узып киттеме? 6 көн бер көн шикелле. Әле мин аны җүнәп күргәнем дә юк име? Кешеләр килә, теге туганнар килә инде, бөтенсе киләләр. Инде исән сау булып име, тагы барып, сугышлар бетеп, исән сау әйләнеп кайтсын, менә шуны гына телим. Ел ярым армия хезмәтендә булган Фансат махсус хәрби операция зонасында да сынатмаска тырышабыз. Иптәшләр белән бер-беребезгә ярдәмләшәбез, бик авыр чакларда да беребезне дә ташламыйбыз ди. Әни, гаилә, туган як исә 1 минутка да истән чыкмыйлар. Шул туган якны сагындырып, шул көч биреп, әниләр, туганнар, шул көч бирә инде миңа. Шалтырасалар, хәтта язсалар, миңа все нитеп китә мине шуңа шатланып. Мәтә мине нитәләр, онытмыйлар, тегесе монсы дип. Әниләргә инде исән сау кайтып җитәбез, Алла бирсә, бу сугыш бетер, Алла бирсә менә шул исән сау, сау-саламат кайтырга дип сүз бирәбез инде, Алла бирсә. Бу зур йортта Нәфисә апа хәзер үзегенә яши. Гаиләдә 13 кеше булган вакытларда сагындыра. Һәр баласы өчен изге теләктә яши ул. Махсус хәрби операциядагы улларын да укыган дугалары саклап йөртәчәгенә шын күңелдән ышана. Уллары аны таянышы һәм горурлыгы. Солдат улларыбыз кулында ил язмышы, әниләрнең ихлас теләкләре, изге дугалары һәр берсен саклап йөртсен иде. Син кешеләрне яратсаң, алар да сиңа шул ярату белән җавап бирәләр. Моның өчен дөньяны, эшеңне үз итү кирәк. Сатыш авылы мәдәният йортында булып узган кичә герое Халисә Сибгатова әнә шундыйлардан.
Bu dünyada biz yaşayız икән, юкка түгелдер. Сатыш авылында яшәп, гомеренең иң матур чакларын мәдәният эшенә багышлаган Халисә Сибгатовага атап язылган җыр кебек бу. Авылда мәдәниятне үстерим дип Казаннан кайтып эшкә тотынган Халисәгә бик күп тырышырга туры килә. Иске клубны яңарту, аппаратуралар юнәлтү, авыл халкын үзешчән сәнгатькә тарту эшенә җиң сызганып керешә ул. Үзе эшләгән елларда кулга-кул тотынып мәдәниятне үстерүгә күп көч куйган замандашларын мәдәният йортына җыйды һәм бик матур кичә үткәрде Халисә Галиевна. Гомер агышлары аны да 70 яшькә алып килеп җиткергән. Күптән инде лаеклы ялга чыкса да, ул әле һаман да җаны, күңеле белән мәдәнияткә тартыла. Бүген бар чәчәкләр, матур гөлләр, җырлар Халисә Галиевна өчен яңгырый. Күңел уйлый барлый үткәнне, авылдан киткән кеше сагынмыйча гомер итәрме? Таулар куенында утырасың, саклап безне ачы җилләрдә. Авылым сатыш күңелендә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Таулар куенында утырасың, саклап безне ачы җилләрдә. Авылым сатыш күңелендә сагыш, сагынып кайтам ерак җирләрдә. Бергә эшләгән елларны сагынып та, хөрмәт итеп тә, шыт сулылар да килгән бүген. Бергә эшләгән елларның матур хатирәләрен вакытлар узгачта олылап, зурлап сөйлиләр икән, нинди зур бәхет бит ул. Гөлнур Габделбарова, Рамил Шәймәрданов, Азат Султанов, Альбина Закирова һәм башкалар иң матур җырларын бүген Халисә апалары хөрмәтенә яңгыраттылар. Район мәдәният бүлегенең элекеге җитәкчесе Мидхәт Хафизов та кичәдән җыр җырламый китмәде. Сагындым мен сине апаларым, üzülüp sağımdırma güzelim. Kavuşu sağatı jitkönde, minutlar tüzemen. Kalalı tutarım gözüme, sağımdırma güzelim korasın. Sağımdım peygaş kayıp bakımda, sağımdım kokların arasın. Авыл үзешчәннәре театраль тамаша күрсәтте. Аның сценарийында Халисә Сибгатова язган. Яшнәп яшәлгән гомер дип аталган кичә бер тында барды. Анда һәркем үз тормышында Халисә Сибгатованы очратуын, аның ярдәме белән сәхнәгә чыгуын, җырлар өйрәнүен сөйләде, рәхмәтләрен әйтте. Инде шуннан да Халисә апай ул миңа барлык эшләрдә дә башлаучы булды. Ул инде бөтен эшкә дә өйрәтте мине. Инде шулайтасым киләдер, иң озак мәдәният сәнгать җитәкчесе булып эшләүче Халисә апа классында мин ул Халисә белән бергә. Үсәшкенә янында, уш исене тарата, чәчәк аткан чагында. Уш исене тарата, чәчәк аткан чагында. Бер җырлый әле чия күләгәсендә, үзәкләр менән елмаеп көләсендә. Бер җырлый әле чия күләгәсендә, үзәкләр менән елмаеп. Кешеләргә кирәкле булып яшәүдән дә зурырак бәхет бармы?
Халиса Галиевнага алга табада матур киләчәк телибез. Кешене хезмәт бизи дип юкка гына әйтмиләр. Һәм безнең халкыбыз элегелектән хезмәт белән гомер иткән. Хуҗалыгын да үз куллары белән корган, аның ныклыгын да, матурлыгын да үзе кайгырткан. Бу эшләр артында һөнәрчелек киң җәелгәнен безгә тарих сөйли. Ләкин менә еллар белән, заман белән арабызда кул эше осталары кеми бара. Агымдагы милли йолалар, гореф-гадәтләр елында аларга игътибар артуын, ләкин менә шушында гына тукталып калмасын иде. Кайтарасы иде үзебезнең асыл сыйфатларны, кыйммәтләрне дип борчыла безнең алдагы сюжетыбыз герое Минзәлия Фәйзрахманова. Безнең халыкта кешегә изге теләк итеп, юлларыңа ак җәймә дигән сүзләр бик еш әйтелә. Минзәлия апа да үз йортына аяк атлаучыларны җәймәләре белән каршы ала. Аның үз куллары белән тудырылган шушы хезмәтләргә басып, өй түренә узасың һәм гүзәллек иленә чумасың. Кай тарафка күз салсак да, анда хуҗабикәнең үз куллары белән тудырылган матурлык сәлам бирә. Шигүле мендәрләр, тастымал җәймәләр, урындык киезләре, сөлгеләр. Аларны санап бетерерлек түгел. Эше дә, ише дә бехисап. Менә хәзер дә тормыш иптәше Илгиз абый белән идәнгә җәймә бәйли алар. Бу кул эшләре паласны чүптән саклый ди Минзәлия апа. Аяк астында җылылык та биреп торалар. Бәйләм материалны өйдә кул астында булган төрле тузган киемнәрне, тукымаларны, шелтәр, пәрдә калдыкларын телеп ясыйлар. Бу эшләр артында күбрәк Илгиз абый тора. Ә инде кулына ыргак алып, аны үрү Минзәлия апа җаваплыгында. Минзәлия Илгиз Фәйзрахмановлар Иске Мишән авылында гомер итәләр. Бүгенгесе көндә икесе дә лаеклы ялда. Хуҗалыкта маллар белән мәш килеп, өйдә кул эшләре тотып, көннәрен гамле үткәрәләр. 3 бала әти-әнисе алар. 2 ул үстерәләр. 30 яшьләренә җитеп кенә кавышкан парлар 3нчегә бик тә кыз телиләр. Ләкин Минзәлия апа яшем олы диеп бу адымга бармый. Һәм алар кызны алып үстерәләр. Фәйзрахмановлар гаиләсенә 8 яшьлек булып килгән Венера бүген инде кияүдә, Казанда яшиләр. Мәктәптә математика фәннәреннән укыта. Олы уллары Илфир декабрьдә өйләнергә җыена. Туй ыгы-зыгысы белән йөргән көннәре. Менә Алла берсә килен килсә, киленне шиккән мендәргә бастырам барыбер айы. Шул шиккән сөлгеләр, андай гадәтләр бардыр әле һаманда без үзебез шулай дип торабыз инде Алла берсә. Шиккән әйбер икенче инде, әле менә бик кызыгам ниләр, ал япкычлар шигәргә. Ал япкышка бик исем ни дип торам, ничек кенә ансына булдырып булар. Теге бирүче юк әле. Тәрәкәп бирсәләр, мин аны шигәм инде. Ал япкыштан да битәр кул эшләре күп Минзәлия апаның. Менә бу диван башларының бер кайчанда буш торганы юк. Башлаган эшләр шунда тора. Килеп утыруга куллар үзеннән үзе шунда үрелә ди. Ашларга кия торган ак яулык чәчәкләре көтеп тора аны. Менә шушлай иттереп шелдән тартып алам мин аны. Ул әйбәт кенә суырылып чыга. Шундай җиңел чыгаймы? Менә хәзер инәгә саплыйсыз. Менә инәсен куйым әле. Күзек күрмәгән. Күзексез алай саплыйм инде. Сез аны бер генә кат җипле әйтәсезме, икеләтәсезме? Юк, бер генә. Калыңа китә ул алай. Әйе, бер генә кат белән итәм.
Шигу остасы бу эшнең бар серләрен белә. Аның янәшәсендә утыру да, күзәтү дә кызык. Бу кызыксыну артыннан куллар үзеннән үзе инәгә үрелә. Шиккәндә инде инәне берсен тирәп шигем, ату аерылып калмасын дип, ату җип берсеннән берсе аерылса, бер дә мотор түгел, материал күренә. Шуңа күрә өсте-өстенә шулай шигеп барыла. Менә булай иттереп караганда, аның берничектә материал күренми. Мизәлия апа, сезгә кызыгып куйдым әле. Минем дә шигеп карыйсым килде. Яшьлекләрне сагынып, электиктән шигүләрне бик ярата торган идем. Менә мин хәзер менә шулай итеп алыйммы? Әйе. Шулай өскә менә бу рәсемгә таба. Рәсемгә. Әйе. Хәзер бу уртадан алыйммы? Юк. Монда аска төшәмме? Әйе. Аска төшәм. Менә. Хәзер шалыштырып ал син аны, яме шалыштырып алырга кирәк. Бер бу яктан, бер яктан. Мен икесен дә бу яктан алдым. Хәзер менә буны уртадан алырга тиешме? Юк, тагын шушында өскә үгенем. Кыскадан китми ул, шалыштырып алгач. Менә мин хәзер бу яктан иттем. Хәзер бу якка. Менә аңладым. Шалыштырып алгач, шалыштырып. Кабартма булып, кабарып менә. Хәзер бысын булай иде. Монсын менә бу якка шалыштырам. Менә. Эшкә шалыштырам. Менә бу өстән алганда, моны бик юка итеп алырга кирәк, шулай бит? Калын итмәскә, шофтан гына барырга. Менә бу рәсем үрнәгеннән барырга кирәк. Менә моннан да юка итеп кенә алам. Бик уста шигәсең син үзеңдәген. Электән мин әйтәм, яшь вакытта егетләр армияга киткәндә кулъяулыклар шигә торган иек. Килен булып килгәндә дә генә әле менә 33 ел булса да шиккән мендәрләрем һаман да исән-сау. Шуларны кулланам, элекке материал бик нык. Әле бүгенге көндә дә шуларны өйдә кулланам мин. Менә миндә кияүгә чыкканда шулай мендәрләрне шигеп апарган идем мин, Зәлия апа. Шуны сагынып куйдым әле менә. Шуңа эшләп карыйсы килде. Хәзер кышлары шигә торган иек инде. Мин хәзер шигеп бетердем бит моны. Ак җирлектә шигү бик мавыктыргыч та, уңайлы да, матур да булып бара ди Зәлия апа. Шуңа хатын-кызларга аш мәҗлесләрендә кия торган яулыклар шигүне бик ярата. Аның кулыннан үткән мондый яулыклар сабагына түгел, бөтен Татарстан ханымнары бизи. 2020 елда ул Күкмарада мәдрәсә тәмамлый. Шунда барлык курсташларын яулыклы итә. Менә ашка барган сайын шушындый ниләрне алып барам, истәлек булса басын дип. Миннән дип менә. Япышлар шушындый. Һәр эштә яңа чәчәк. Рәсемнәр кабатланмый. Ул аларны тирә-юннән, күзәткәннәреннән хәтерләп кала. Кая барса да ят үрнәк күзли. Рәсемнәрне телевизордан күргәчтән Илгиз ясап та берде инде. Хәзер инде ул үзең ясай инде дип тә әйтә инде. Шул төшергән ниләрем, ясаган әйберләрем бар, шуларны төшерәм инде. Копировка белән дә төшерәм. Кул белән ясыйм хәзер шумардым инде. Аллаһа шөкер. Сөлгеләргә инде барбер элекеге үрнәкләрне санап эшлисаларын санап үрнәк булмаса булмаянсына. Үзеңне итеп. Илгиз абыйда рәсем ясау дигәндә кул алмаш. Баштарак мәлләрдә бар рәсемнәр дә аның кулы белә туган. Хәзер исә ул күбрәк чүпләм сөлгеләргә үрнәк төшерә. Мен баштарак рәсемнәрне ясап бирә торган име, хәзер үзе дә шомар дин ул, хәзер үзе дә ясый. Теге авыррак булган җирләрне булышам инде. Менә бу язганда теге хәрефләрне түгел итеп язарга кирәк бит. Менә андый вакытларда мин язам инде. Түгелрәк эшләрне эшлисе булса, мин әйтә инде. Шигү җепләрен дөрес сайлауда мөһим. Ул арзанлы, сыйфатсыз булырга тиеш түгел. Чөнки юганнан соң төсе чыгарга яки ул кояшта уңарга мөмкин. Шигәргә бәк күп кирәк, бәк күп әнә шул шерстяный элекке әбиләр шәлләре бар бит инде. Базардан дап кайталар, аннары менә сатучылар килә бит инде авылга, урамнарга. Шунда матур җепләр, ниләр шәлләр булса, алам инде. Аннары шиккәнне белгәч, үземнең туганнарда бире, алар инде кем кайда нәрсә күрә алып килә.
Ansana rahat. Şigu bik tanışlıkla kitire indi kişiге. Tanışlandıra indi rahat indi. Мендәр тышлары, бәйләнгән чәчәкләр, ыйыкбаш бияләйләр, бисердан гөлләр, пазлдан картиналар җыю Минзәлия апаның санап бетермәс кул эшләре. Кулъяулыклар калган икән әле. Менә малайларыма яңа өйгә чыкканга дип ашъяулык, менә малары киез, урындыкка. Егетләр армияга китәләр бит инде. Армияга киткәндә менә her birisine birem indi менә шушындай кулъяулыклар. Аны сорап та киләләр инде. Менә миндә тышынсысы. Әле текмәгән дамынсысы яңа чигеп бетердем. Минзәлия апа кияүгә килгәндәге бар бирнәсен чигеп алып килгән. 33 ел дәвамында алар әле дә кулланылышта. Тузмаганнар да, матурлыгын да җуймаганнар. Менә үзенең кияүгә чыккандагы мендәр тышы икән Минзәлия апаның. Ничә ел иде бу мендәр тышына Минзәлия апа? 34 ел. 34 ел файдалануда. Менә бер нишләмәгән юкарды элекке материалның әйбәтлелеген инде. Бу намазлык әниемнән калган бик кадерле намазлык. Мин буның белән Аллага шөкер бүгенге көндә намаз укыйм. Менә ул ничек булып, зур булып эшләнгән һәм саклануы дагы сакланган. Моңа ким дигәндә 150 ел бар инде. Бу намазлыкка. Бу әниегезгә дә кемнәндер килгән намазлыкмы? Әнигә дә әбиләреннән калган намазлык инде. Шул заманда ук шулай чигелгән. Шул вакытта ук шулай чигелгән. Аны сундук өсләренә дә ябып тоталар инде шулай иттереп. Намаз укымаган кешеләр. Менә без инде үзебез Аллага шөкер шушында намаз укыйбыз. Шушы кадәр мавыгулары янәшәсендә Минзәлия апа дингә дә килә. Кеше улы Илмир белән икесе дә мәдрәсә тәмамлаган дипломлы остазлар. Авылдашларына аш мәҗлесләренә Коръән укырга йөриләр. Мәчет эшендә дә беренче булышчылар. Алар юкны бер вакытта да сылтау итмиләр. Битмәс йорт, хуҗалык мәшәкатьләре дә Минзәлия апага яраткан шөгыленә киртә куя алмый. Илгиз абый да җәмәгатенең вакытын файдалы үткәрүен хуплаучы гына. Кул эшләренә вакыт табып була, күңел итсәң бик кайчандагын. Менә эш битеп, кеше белән сөйләшкән арада да эшлим дисәң эшләп була. Кулың эшли, үзең сөйләшәсең. Бер нәрсәсе юк. Менә кул эшет кешене тынычландыра, эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, барыбер. Мин кызларга, хатын кызларга булай укымасалар намазларга дугалар өйрәнмәсәләр, кул эшләр тотсыннар дип әйтәм. Кул эше үзе кешене шундый рәхәтлеккә чыгара, ял иттерә. Ул эшләнде менә шушында. Эшләп күн үзен матур итеп, бөтен җирләр хәзер чәчәктә дигән шикелле инде бизәп, бөтен җирләрне, аның дуслары да күп. Шушы ни буенча инде бергә сөйләшәләр. Telefonlardan aralашалар кеше белән. Шулай итеп яшәгәч бик күңелле инде. Оста кулда гәүһәр бар дигән сүзләр нәкъ менә Минзәлия апа турында кебек. Аның кулы орынган һәр җирлектә матурлык туа. Ул җанга дәва, күзгә нур, күңелгә илһам өсти. Кешелекне гүзәллек иленә дәшә алуы белән генә дә ул үзен бик бәхетле саный. Ирле хатынлы изге дугада алар. Үзләре өчен, илләр тынычлыгы өчен. Мин бәхетле хатын кыз, Аллага шөкер, минем малаем бар, кызым бар, ирем бар, Аллага шөкер, семьям тулы. Бүгенге көндә бер кайгы хәсрәтебез юк, Алланың биргәненә шөкер. Менә шуның өчен инде хәзер бөтен җиребез җиткән. Бөтен кешегә теләк шул, кайгы хәсрәт күрмәсен, илләргә тынычлык бирсен. Илләр тыныч булсын. Шунысы бик куркыта, бик ансы өчен кайгырабыз инде. Теләкләр бар инде алар, менә балаларны күп башлы күз итеп инде, урнаштырып инде, үзләренең тормышларын корып инде, менә шушындый теләкләр бар инде ул. Үзебезгә дә менә исән-сау яшәргә язсын инде, бергә авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә дигән шикелле. Менә шундый теләкләр инде.
Гасырлар буе безнең ата-бабаларыбызның тормышын бизәп килгән шигу осталыгы сагында гомер итә Фәйз Рахмановлар. Борынгы шигүләрнең гаҗәеп бизәкләре сандык төпләрендә генә ятмасын. Менә шулай безнең көннәр осталары кулы белән өр-яңа җирлеккә төшеп, матур хезмәтләр булып күзләребезгә күренсен, күңелләребезгә юаныч өстәсен. Дөньяны якты төсләргә байытучы бу гаиләгә рәхмәтләр, сокланулар, алкышлар. Хәзер спорт темасында бер хәбәребез. 4 ноябрь көнне Соба спорт комплексында Соба таңнары газетасы призына татарча көрәш ярышлары булып узды. Бу бил алышулар бер үк вакытта Татарстан Республикасы чемпионатына иң көчле көрәшчеләрне сайлап алу буенча ир-егетләр арасында шәхси команда район бәйгесе буларак та оештырылды. Традицион бәйге тантаналы шартларда ачылды. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов барлык көрәшчеләрне сәламләп сүз алды. Милли спортны үстерүдә зур тырышлык куйган ир-атларга рәхмәтләрен әйтте. Традициялар яшәсә, киләчәктә милләтебез дә сакланып калачак диде. Иң мөһиме, үз артларыннан яңа буын көрәшчеләр үстерүгә лаеклы өлеш кертергә чакырды. Барызга да уңышлы гына чыгыш ясап торабызсыз. Инде район җыелма командасына элеккән көрәшчеләр тагында шөгыльләнеп, алдагы көндә республика турнирларында уздырыла торган көрәш ярышларында уңышлы чыгыш ясап, район командасы дәрәҗәсен күтәреп, мосы инде терәк һәм инде бурыч дип та кабул итәргә кирәк. Үзебезнең район командасын тагында үргә күтәрергә дип сезгә терәк белән һәм бурыч белән калабыз. Соба таңнары газетасы баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев бәйгенең дәрәҗәсен саклап, ел сайын көрәшчеләрнең шулай тупланып килүе газетабызның да имиджын күтәрә дип ассызыклады. Спорт бүлеге, авыл җирлекләре, тренерлар тырышлыгы белән бәйгегә ел сайын яңа сулыш өрелә. Дәрәҗәле турнир булып уза. Минем әйтәсем килә рәхмәт сүзләрен район хакимияте башлыгы Рәис Нургалиевичка, шулай ук башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашадовичка, дөрестән дә менә Соба таңнары газетасының данын югары күтәрер өчен, аның данын тотар өчен, шушындый бәйгегә алар ярдәм иткәннәре өчен, һәм инде бәйгене үткәргәннәре өчен минем редакция коллектив исеменнән, көрәшчеләр исеменнән, райондашлар исеменнән бик зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Ярышларны карарга Собаның данлыклы көрәшчесе Нәҗметдин Җәләлиев, Ханты-Манси автоном округының көрәш федерациясе җитәкчесе Фәрит Шәймәрданов та кайткан иде. Көрәш бәйгесенә спортчылар 9 командага берләшә. Бу үз чиратында 109 кеше дигән сүз. Катнашучылар сафы ел сайын туллана баруы белән сөендерә. Состав яшьләр белән арта. Измә авыл җирлеге, мәсәлән, 3 команда көрәшчеләр алып килә. Алар Игенче җәмгыяте, Измә авыл җирлеге һәм Иләбәр авылы командалары. Игенчеләрнең башкалардан махсус футболка, борцовкалар белән аерылып торуларын да ассызыкларга кирәк. Җитәкчеләре Алмаз Зарипов үзенекеләрне шулай кайгырткан. Галиевлар көрәшчеләр нәселе. Җирлекнең генә түгел, район, республика горурлыклары. Бер туганнар Азат, Айдар, Хайдар Галиевларның биредә келәм тотуы ярышның дәрәҗәсен бермә-бер күтәрә. Яшьләр һәм ветераннар келәмдә матур алымнар күрсәтеп көч сынаштылар. Районыбыз көрәшчеләре шулай тантана иткәндә, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов та читтә кала алмады. Ул да кулына сөлге алып көндәшенә каршы чыкты. Көрәш 11 үлчәү авырлыгында барды. 60 килограммга кадәрдән башлап 130 килограммнан югары авырлыкны кертеп. Җиңүчеләр 3 призер арасында ачыкланды. Команда зачетында Югары Симет авыл җирлеге 3нче урынны, Иләбәр командасы 2нче урынны, беренчелекне Соба шәһәр җирлеге алды. Оешма предприятиеләр арасында беренчелек Сабагаз командасында, икенче баскычта Игенче җәмгыяте көрәшчеләре урнашты. Алга таба исә районның батырлардан торган җыелма командасын республика турниры көтә.
Иртәгә 11 ноябрьдә икътисадчылар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Әлеге дата Россия хөкүмәте карары белән 2015 елдан үткәрелә башлады. Бүген икътисадчылар җәмәгать тормышының барлык өлкәләрендә дә әһәмиятле роль уйныйлар. Илнең үсешенә саллы өлеш кертүче, үз эшенә бирелгән осталардан башка уңышка ирешү мөмкин түгел. Иктисадта эшләү югары һөнәри осталык кына түгел, заман сулышын, анда булган үзгәрешләрне тоемлый белү, зирәк фикерләү кебек сыйфатларга ия булуны да таләп итә. Районыбызның төрле тармакларында иктисадчы булып эшләүчеләрне бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Эшләре дә, тормышлары да оң булсын. Алга таба җырлы бүләк студиясендә очрашырбыз. Безнең каналда калыгыз.